Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темаларга кыскача күзәтү. Тукай яр буенда сезонлы сәүдә оештырылачак. Эшмәкәрләргә стационар булмаган алачыкларда сату өчен нәрсә эшләргә кирәк? Быел 6 кешенең гомере чалу юлларында өзелде. Баш автоинспектор һәлакәтләрдә юлчыларны гаеплый. Бакый Урманчының тулуына 120 ел картиналар галереясында мәшһүр рәссамның иҗат җимешләре тәкъдим ителә. Кайберләре Чаллыда беренче тапкыр күрсәтелә. Шүплек оештырган өчен Чаллы кибете ярты миллион сумлык штраф түләргә мөмкин. Административ техник комиссия инспекциясы белгечләре сәнәгать зонасында төзелеш калдыклары өеменә тап булды. Алар куркынычлылык буенча 3нче дәрәҗәле дип бәяләнә. Озак вакыт ятса, грунтка зыян килергә мөмкин. Технический урамындагы трамвай тукталышы янында шүп өеме, шунда ук кирәкмәгән документлар ята, анда хәтта кибет исеме дә язылган. Әлегә аларны гаепләп булмый, исбатларга кирәк. Наказание за данное деяние предусмотрено в Кодексе административных правонарушений, а именно в статье 3.6. Для юридических лиц штраф составлять будет от 200 до 500 тысяч. Шәһәрне санитар чистарту буенча 2 айлык башланды. Экологлар һәм административ техник инспекция белгечләре даими рәвештә рейдлар уздыра. Шәһәрдә 6 законсыз шөплек бар иде. Шуларның икесен җыештырганнар. Әгәр тиешсез урында шөп ташлаганнарын күрсәгез, сез дә ярдәм итә аласыз. Сделаны фотографии именно момента сброса. Если это сделано частным лицом, то на каком-то автотранспорте, то обязательно нужна фотография самого автотранспорта с госномером. Экология дәресенә килеп гариза язарга кирәк, шунда фотоны да беркетергә. Бу мәгълүмат өчен 1,5 сум акча эшләп була. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонов, Ренар Султанов, яңалыклар. 65-нче комплекста яшәүчеләргә кайнар су бирделәр. Исегезгә төшерәм, шәһәрдәшләр 6 апрельдән бирле кайнар сусыз торды. Моның сәбәбе канализация челтәрендә килеп чыккан авария. Торак йортларны су басмасын өчен кайнар суны үзеп торырга туры килде. Бүгеннән коллектордагы аварияны төзәтү белән Чаллы су каналы оешмасы хезмәткәрләре шөгыльләнә. Якын арада турбаны алмаштырырга тиешләр. Тукай яр буенда бу җәйдә дә сәүдә объектлары урнаштырылачак. Хәзер икътисадны үстерү һәм эшмәкәрлеккә ярдәм итү идарәсе сезонлы стационар булмаган объектларның схемасын әзерли. Участоклар электрон сатулашу аша биреләчәк. Әлеге ысулны республиканың күп кенә эре шәһәрләрендә уңышлы кулланалар. Шуңа күрә сәүдә объектларын аукционга куяр алдыннан эшмәкәрләр белән аңлату эшләре алып барылачак. Схема уже сформирована, находится на согласовании. Подготовлен порядок. После того, как с прокуратуры выйдет этот порядок, мы будем выставлять, согласно схемы, эти места на аукцион. Наил Мәгдиевнең тормыш иптәше башкарма комитет җитәкчесенең туганы түгел. Гәрчә кыз вакыттагы фамилиясе Абдуллина булса да. Чаллы прокуратурасы шәһәр советы депутаты Сергей Яковлев мөрәҗәгате буенча тикшерү уздырды. Тикшерү вакытында шәһәр хуҗалыгы һәм халыкның көн күрешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Рафаил Кыямов белән автомобиль юллары предприятиесе директоры Фәрит Кыямов белән туган булмауы да ачыкланды. Ел башыннан Чаллы юлларында 6 кеше вафат булды. Бу узган елның шушы ук вакыты белән чагыштырганда 2 тапкыр күбрәк. Юл һәлакәтләренең төп сәбәпләре машина йөртүчеләрнең һәм җәяүлеләрнең игътибарсызлыгы, кагыйдәләргә буйсынмау. Юлларның начар хәлдә булуы да үз ролен уйнаган. ЮХД инспекторлары автомобиль юллары предприятиесендәге вазифаи затларга карата кышын юлларны тиешле хәлдә тотмаган өчен 16 административ материал төзегән. Баш автоинспектор юлчылар үз вазифаларын яхшылап үтәмиде. Бу берничә һәлакәткә һәм фаҗигага да китерде. Мисал өчен академик Королев тукталышында җәяүле алынган җәрәхәтләрдән урында ук вафат була. 3 марта в 18:05 на улице Академик Королева, напротив дома 16, автобусная остановка Академик Королева, водитель автобуса «Нефас» совершил наезд на пешехода, который шел по автобусной остановке, попутно направление движения автобусов, и, споскользнувшись, упал под него. Үз чиратында юлчылар кар чистарту техникасы җитмәүгә зарланды. Шәһәр юлларының гомуми озынлыгы 700 чакрым. Башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин бу сорауны хәл итәргә вәгъдә итте. Какую надо технику? Давайте готовьте. Будем выходить на городской совет, на сессию на депутатов и будем из доп. Доходов изыскивать
Hazır yolcular avariyalı şükür şakırlarını yamau bilen meşgul. Tizden ağımdagı remontga kirişecekler. Bıyıl Tınışlık prospektindagi şükürlarını yamayaşaklar. Türlü büdjetlerden yollarını kapital ziklendirüge 1 milyard 625 milyon so'm akşa bölüngen. Moskva prospektin Narimanov hem Raskolnikov uramlarını ziklendirecekler. Senegat uramın remontlauga 260 milyon so'm tutacaklar. Arlov bujrasında kengeytirge tililer. Güzel Şıgapov, Alexey Ivanov, Yangalıklar. Татарстанда вакытлыча 15 апрельдан 14 майга кадәр зур йөк транспорты хәрәкәте шикләнә. Хукук бузучыларга җитди штрафлар яный. Бу хакта министрлар кабинетында узган брифингта республиканың транспорт һәм юл хуҗалыгы министры урынбасары Артем Чукин хәбәр итте. Спикер билгеләп үткәнчә, язгы шикләүләр мәҗбүри кабул ителгән чара һәм ул автомобиль юлларын җимерелүдән саклауга юнәлтелгән. Шикләү ел саен кертелә, кар эргәндә йөк машиналары астында юл ныграк җимерелә башлый. Ихуди башлыгы Ленар Габдурахманов язгы туйны бузган өчен машина йөртүчеләргә 1000 сумнан 10 000 сумга кадәр күләмдә штраф яки 6 айга кадәр машина йөртү таныклыгын алу булачак дип кисәтте. Вазифаи зат булган машина йөртүчеләр өчен максималь штраф күләме 50 000 сум, юридик затлар өчен 100 000 сум. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, вакытлыча шикләү аерым төрдәге транспортка кагылмый. Татар халкының мәшһүр рәссамы Бакый Урманчының тууына 120 ел. Ул 20 гасыр татар рәсем сәнгатенә нигез салган кеше. Бакый ага безгә 4000гә якын әсәр ясап калдырган гаҗәеп тырыш һәм талантлы рәссам. Шәһәр картиналар галереясы хезмәткәрләре юбилей уңаеннан Урманчының Татарстан дәүләт рәсем сәнгате музее фондларында сакланучы эшләрен алып кайтуга ирештеләр. Аларның кайберләре Чаллыда беренче мәртәбә. Сезнең хозурда күргәзмәнең иң өлкән картинасы яшел яулыклы кызны Бакый ага Урманчы 1927 елда ясаган. Кече залда устаның төрле жанрдагы 24 сәнгать әсәрен күреп сокланырга була. Генерал Булатов кебек танылган шәхесләрнең һәм капгады кешеләрнең рәсемнәре, шәһәр һәм табигать күренешләре, шамаилләр барысы да игътибарны җәлеп итә. Аларда безнең тарихыбыз, мәдәниятебез, аларда татар рухы. Соңгы 10 ел эчендә мондый күргәзмәләр күренгәне юк иде. Безнең инде рәссамнар, шәһәрдәшләребез беренче көнне килеп шундый рәхмәтләр әйттеләр. Һәм без инде уйлыйбыз, бу күргәзмә безнең шәһәрдәшләребез күңелендә сакланып калыр дип. Чөнки монда бик матур нәкыш әсәрләре бар. Бакый ага Урманчы гаять бай мирас калдырган. Бу 3000 артык графика, 300 рәсем сәнгать әсәре, 100дән артык скульптура эше. Алар Татарстаннан тыш Россия һәм күп кенә чит илләрдә танылган музейларны бизәп торалар. Сез бу көннәрдә атаклы рәссамыбызның иҗат җимешләрен үзебезнең шәһәрдә карый аласыз. Бу бик яхшы мөмкинлек. Бакый Урманчының күргәзмәсе шәһәр картиналар галереясында 30 апрельгә кадәр эшләячәк. Рим Әхмәтов, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.